Иң яхшы инновацион 50 идея дип исемләнгән конкурс 16 ел рәттән оештырылып килә. Быел монда 2000-гә якын кеше катнашырга гариза белдергән. Бу елның үзенчәлекләрен исәпкә алып, конкурс тулысынча диярлек онлайн форматта үткән. Бүген нәтиҗәләр ясауга иң алдынгы карашлы белгечләр җыелган. Менә мисал өчен, яңа төрле HD принтер. Ул яңача һәм тизрәк итеп эшләргә яңа мөмкинлекләр бирә. Тиз эшләсен, сыйфаты югары, ихтыяҗы зур булсын. Әлеге конкурста катнашучы Илнур Минвәлиев шуны максат иткән. Биналарга эленә торган реклама язуларын шәһәрләрдә тизрәк раслау өчен интернет кушымта уйлап тапкан. Мәсәлән, фирма ачылгач, вывеска кирәк була. Реклама. Да, реклама. Вот. И ул бу программа вот да, бу программа белән эшләла, и ул аңлый нинди вывеска ярый менә бу зданиегә куярга. Илнур кебек 2000 кеше бу конкурста катнашырга теләк белдергән. Татарстаннан тыш Мәскәү, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибирск, Владивосток һәм башка шәһәрләр бар. Бүген төрле номинацияләрдә 175 җиңүчене атадылар. Аларны Рөстәм Миннеханов бүләкләде. Поощрение лучших инновационных идей стало для нас хорошей традицией. За 16 лет 2005 года конкурс превратился в одно из значимых республиканских событий, стал важным фактором развития инновационной деятельности и выявления новых технологических решений. Казан Сөйлеш университеты студенты Арсений Кашников начар юллар проблемасын шишәргә теләй. Егет яңа асфальтка икенче шимал кушып, аны ныгытырга тәкъдим итә. Исходя из химических формул, выяснил то, что вторичный асфальт. Химия формулаларынан чыгып, асфальтның нык булачагын ачыкладым. Юл катламы хәзерге белән чагыштырганда 60% ныграк булачак. Аңа пыяла һәм башка әйбер кушарга мөмкин. Лауреатлар 5000-нән 250 мең сумга кадәр акчалата премия алачак. Конкурсның быел приз фонды 14 миллион сум. Коронавирус идеяләрне киметмей, шулай да үзгәрешләр кертә. Инновация өлкәсендәге стратегияларны карыйдырык, республикабызның уңай якларын һәм аның кая күбрәк игътибар, фокус биргән якларын шуларын безнең бу федераль партнерлыкларыбыз белән аларның һәрберсендә бу үсеш, инновацион үсеш институтларын җитәкчеләре буларак шуңа күрә бик файдалы шундый әңгәмә үтәдер. Ләкин быел бу шушы пандемия чаралары белән булган сәбәпле без ул мероприятияне инде кичектердек. Икенче елга үзебездә бик күп стартапларны җыядыр. Аннан да баш тартырга туры килде. Шуңа күрә тыйнаграк үткәрәбез. Әлеге конкурста тәкъдим ителгән проект авторлары һәм аларның идеяләрне инвесторларда табылырга мөмкин. Ягъни акчалата бүләктән тыш яңа мөмкинлекләр дә ачыла дигән сүз. Илдар Сафиуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.